кышның иң атмосфералы чараларының берсенә килегез дип, Казанга багышланган Telegram каналларда чакыру чыккач, без дә гаилә белән күреп кайтык дип юлга чыктык. Бу чара Казан су яры буенда Рус-Немец Швейцариясе дип аталган җирдә биолог Антон Бартяков һәм эко-активист Тимур Ескарев ел сайын оештыра икән. Кая барасың? Фонарикка. Фонарикка караган, әйдә. Бу процесс көн озынлыгын артуына, табигатьнең тиздән яңадан уянуын символлаштыра дип игълан иттеләр. Без килүгә халык җыелган иде. Ордан фонарьлар ясап, шәмнәр кабызып өлгергәннәр иде. Как засыпки, застройки, загрязнения, мы стараемся для вас. Безнең Мәрьям дә читтә калмады. Ордан фонарь ясап, шәм кабызды. Вот, молодец. Смотри, вот снег, фонарик. Это разлепили. Нәрсә, Мәрьям, ничек монда? Әйбәт. А? Әйбәт. Юк? Шамы менә? Аша. Ашый. Ошый? Не готово. Марьям, привет. Мәрьям, менә микрофон, ана камера шунда сөйләйсең хәзер. Кая камерага кара. Булайга буру. Буру буякка. Ана камера сен караган. Нишләй бирисең монда, кызый? Ну, мин фонарьны зажигать итәм. Фонарь зажигать итәсең. Ие. Кардамы? Ае. Кардан башта нәрсә эшләдең? Бу фонарьмы? Фонарь буламы? Ае. Или бу избамы белән ди? Бу замок. Нәтиҗәсендә шуны әйтер идем. Монда килеп, термостан, мәтрүшкәле шәйләр эчеп, фото-видеога төшеп, күңел ачып йөреп кайтырга була. Әмма кичкентәйләр белән ярдан төшеп менергә уңайсызрак. Безне ул тоткарламады, рәхәтләнеп йөреп кайттык. Оештыручыларга зур рәхмәт әйтер идем. Метрдан уңга борылыгыз. Безне караганыгыз өчен зур рәхмәт. Язылырга онытмагыз. Тормыш